Hürmetli radyo dinləyicilər, hazır biz sizin ixtibarga көрнекле артист Әсһәр Шакирның әнисе турында истәлекләрен тәкъдим итәбез. Аларны сез авторның үз укуында ишеттерсез. Әни. Әниемнең үлгәненә 40 ел узып та киткән. Мин инде аның йөзен хәтерләмим дә. Чөнки аның фотога төшкәне булмады. Ул бик дини кеше иде. Рәсемгә төшсәм, җаным шунда калмагай дип, Худайдан курыккан исемдә. Шуңа күрә мин аның турында күз алдымда ничек калган, шулай гына язам. Бергә яшәгәндә ата-анаңа әллә ни игътибар итмисең. Алар гомер буе шулай яшәгәннәр, шулай яшәрләр дип уйлыйсың. Мәскәүдә укуымның 1нче елын тәмамлап кайткач, мин әти-әнине беренче мәртәбә күргән шикелле булдым. Әнинең яшь якта колхозда таш күтәреп эшләгәндә ише төшкән. Ул врачка барып күренми. Чөнки дин өйрәткәнчә, мөслимә хатын-кызга үз тәнен чит ир кешегә күрсәтергә ярамый. Гүнах була дип Худайдан курка. Шуңа күрә ул бөкрәйеп кала. Гадәттә кешеләр тур басып иргә тырышалар. Ә ул исә җирдән әйбер эзләп иргән кешегә ошап калды. Бер кулы сынган иде. Дөрес ялганмаган күрәсең. Читкә карап тора. Аның ансында табибларга күрсәтәсе килми, узар әле дип үзе генә дәвалаган була. Үзе бөкре, кулы кәкрәйеп каткан, күзеннән яшь агып тора. Әни. Аны күрү белән минем үземнең дә күземнән мөлдерәп яшьләр тула. Аптырап, җидәгәннән шунда тиргәргә кершәм. Үзеңне карамыйсың. Миңа кешедән ят. Балалары әниләрен карамыйлар дип безнең турда әллә ниләр уйларлар инде. Балакаем. Юкка борчылма. Худай шулай язгандыр инде дип мине тынычландыра торган иде. Әнинең язмышы үтә фаҗигале булган. Ул әти-әнисе үлгәч, яшьли ятим кала. Әле 16-да тулмас борын аны бер бай кешегә кияүгә бирәләр. Тегенең хатыны үлеп, ул 5 баласы белән бер үзе калган була. Менә шул кешегә ятим яшь кыз баланы тормышка бирәләр дә инде. Әнинең 2 баласы дөньяга килгәч, озакта үтми, ире Бума ширеннән вафат була. Ә инде 1921 елгы ачлыктан әнинең үз балалары да, үги балалары да, барсы да ачтан үләләр. Әни яңадан үз туганнарына кайтып китәргә мәҗбүр була. Менә шундый авыр бер вакытта аны минем әтигә димлиләр. Әтинең мал-тугары ашарга ризыгы була. Ләкин бер шарты бар. 2 аяксыз хатын, чөнки аякларын зәхмәт суккан. Сукыр карчык 2 яшь бала. Менә шуларны карарга риза булсаң, ул сине хатын итеп алырга риза диләр. Нишләсен соң инде? Яшәргә кирәк бит. Кемнең ачтан үләсе килсен? Риза була? Мин бүген мондый хәлне күз алдыма да китерә алмыйм. Ишеткәнем дә, күргәнем дә юк. Әни, шул гаиләне карап, бөтен эшне эшләп, мунча яккач, башта әтинең беренче хатынын юындырып алып керә. Аннан соң балаларын, сукыр карчыкны, шулай итеп, ничә еллар көне-төне эшли дә эшли. Моңа фақат татар хатыны гына түз алгандыр. Мин үз-үземне белгәндә, Сукыр әби дә, әтинең беренче хатыны да юк иде инде. Алар күптән вафат булганнар. Алар турында мин соңдан гына ишетеп белдем. Мин белгәннән бирле безнең өебездә һәр вакыт хәерчеләр изелеп тормады. Хәтерлим, әни шуларны ашатып, ишертеп, мунча кертеп, битләрен яндырып чыгара иде.
Гомумән бездән көчсезелмәде. Авылга кунакка кайткан кешенән кәй чакырмый калмый. Нишләп күңеле шулай киң булгандыр инде? Хәзер дә аңлап җиткерә алмыйм. Мин укуымнан ялга кайтканда, әти белән әнигә бәләкәй генә булса да бер бүләк алып кайтырга тырыша идем. Яулыкмы шунда, күлмәклекме? Әтигә аягына чүәк, кияренә чалбар. Тик алар барыбер минем барлы-юклы стипендия укуымны аңламыйлар иде. Мәскәүдә укыгач, Шипкинисендәге театр училищесы. Акчасы бар дип уйлаганнар күрәсең. Ә бит ул минем стипендия дигәнем ни бары 22 сум гына. Әни кеше инде. Минем кайтырыма йондыр, майдыр сата, кулына килгәнчә юлыма дип барлы-юклы акчасын әзерләп куя иде. Минем бер вакытта да аның тормыш авырлыгыннан зарланганын күргән булмады. Аңа шундый сабырлыклар каян килгәндер инде. Менә хәзер уйлыйм, үтә динле кешеләр яшәргә дигән көч йөрәкне бер Худайдан табалар күрәсең. Әнинең бер вакыт ураза тотканы әле дә исемдә. Яман эссе җәй көн иде. Ул басудан урактан кайтып керде. Авызыннан аппак күбекләр килә. Үзе маммасу, бөтен тәне утта яна. Шунда ул түзмәде, кар базына төшеп китте. Җитмәсә, авыру килеш бит әле. Әни, нигә шул хәтле җәфаланасың? Уразаны бүтән вакытта тар идең әле дигән идем. Эй, улым, син аны аңламыйсың әле. Вакыты җиткәч аңларсың диде. Әгәр үлсәм, уразамны тотып үлим дип уйлавы булгандыр инде күрәсең. Ураза тоту. Менә шулай була ул. Хәзер уразалар, Аллага шөкер, бик җиңел вакытларга туры килде. Шулай бер вакыт көндезге репетиция тамамлангач, ашарга пешерергә бәрәңге белән суган алырга кирәк. Әзрәк ит мазар бар дип, кисәмдә калган вак тиек акчаларны сынап утырган чагымда, Шакиров, сине директорга чакыралар дип килеп әйттеләр. Минем баштан әллә нинди уйлар узды. Нишләдем икән Ходаем? Нәрсәгә чакыралар икән дип, йөрәгем шу итеп китте. Мин 23 яшьлек егет бит. Тормыш булгач бар да була. Директор үлмәсенә килеп керсәм, каршымда Сабитов абый утыра. Тагын кемдер бар иде, хәтеремдә калмаган. Иптәш Шакиров, мин сезгә бик күңелсез хәбәр әйтергә тиешмен. Сезнең әниегез үлгән диде. Мин аптырап, ничек инде минем әнием үлгән дим. Менә телеграмма, укыды бу. Әлеге телеграммада срочно приезжай, мать умерла, Мингали дип язылган иде. Телеграмманы укыйм, үзем ышанмыйм. Ничек инде әни үлсен? Авыр дип хатта язмадылар. Сиңа әнкәңне күмеп килергә 3 көн вакыт бирәм. Хәзер бар, авылыңа кайт. Син кайсы яктан соң? Безгә самолет Бөгелмәгә аша. Ярый, бар, вакытында кил. Мин тулай торакка кайтып, күршедәге Марҗападан киез итек алдым. Равил Шәрәфи свитерын бирде. Февральнең 28 иде. Салкыннар торган чак. Күршеләрдән бурычка бераз акча сорап алдым. Барысы да кулдан килгәнчә ярдәм итәргә тырыша. Әзмәс күчтәнә юнәтеп, аэропортка киттем. Барып җитеп сорашсам, Бөгелмәгә бер билет та юк. Нишләргә белмичә аптырап тора идем. Берәү яныма килде дә, сезнең кайгыз бар ахрысы. Нәрсә булды дип сорады. Мин әйтәм, әни үлгән. Шуны җирләргә кайтам. Билетлар юк. Нишләргә дә белмим дим. Сездә анагыз үлгәнгә телеграмма бармы? Бар. Шуннан соң мине администратор янына алып китте. Аллага шөкер. Билет бирделәр. Самолет Бөгелмәгә 45 минут төшә икән. Без Бөгелмәгә чыгып төшкәндә караңгы төшкән иде инде. Мин Бөгелмәдән Әлмәткә автобусга утырып киттем. 60 чакрым кайтырга кирәк. Кайтып җиткәндә тәмам караңгы төште. Әлмәттән Мизәлә башка, аннан Җәлилгә. Шулай төшеп калып, юл читендә басып торам. Бер вакытны бер аулаучыларны йөртә торган вахт автобусы килеп туктады.
Ул әлмәттән Җәлил ягына кайта икән. Утырып киттем. Сораша башладылар. Каян кайтасың? Нәрсә булды? Нишләп төнлә йөрисең диләр. Әни үлгән. Саулашырга, җирләргә кайтам дим. Кайсы авылга кайтасың? Сез минем авылны белмисез. Бик бәләкәй авыл ул. Яңа Ташлыяр дип йөртәләр. Чыннан да ул авылны беркем дә белми икән. Мин аны Буклы дип тә йөртәләр дидем. Барсы да рәхәтләнеп көлештеләр. Башта ук шулай дип әйтәләр аны. Яңа Ташлыяр имеш. Хәзер инде кая барасың? Дөм караңгы бит. Әйдә, низәлә башта берәрсенә кирип кун, иртән иртүк авылыңа кайтырсың. Һәммәсе дә мине мизәлә башта калырга үгетли башлады. Юк, мин әйтәм. Хәзер шушы урманны чыккач, безнең авыл бит инде. Шушында хәтле кайтып җиткәч, ничек кешегә кирип куныйм ди. Мине урман янында төшереп калдырдылар. Җил чыгып тора, нишләптер, айда күренми. Мин курка калдым. Кулыма таяк кебек әйбер сынырып алдым да урманга кирип киттем. Карга баскан идем, аяк асты, шундый каты, сөенечемдән нишләргә белмим. И Ходаем, шулай гына булса дип уйлап куйдым. Урманга кергәч, күз ияләшкән шикелле булды. Усак агачлары күз алдымда аермачык күренә. Менә бер заман аяк бата башлады. Кайбер урында тартып чыгарырлык та түгел. Билдән кар. Нишләргә? Кире чыксам, эшкә күп кергән сыман тоелды. Юк, мин әйтәм, ничек тә булса алга барырга кирәк дим. Тирли башладым. Пальтамны чишеп җибәрдем. Шарф белән бүрекне сумкама тыгып куйдым. Кардан бер атлыйм, бер тәгәрим, аз гына туктап хәл җыям. Шулай әкрен генә алга шушам. Кинәт куркып калдым. Авыл ягына дөрес барамсың мин? Шушы уйның башыма, күңелемә киреү булды. Нишләргә белмәстән аптырап елый башладым. Мин адаштым. Шушы урманда адашып калам бит. Әнине күрми үләм. Мине монда бер кеше дә таба алмый. Үз башыма кайтканмын икән. Әни исән саудыр. Мине куркытып кына телеграм биргәннәрдер. Кайтсын дип. Чөнки әнинең мине бик күрәсе килә, бик сагына дип язалар иде. Кинәт ниндер бер җәнлек яман әче тавыш белән кычкырып җибәрде. Әллә ялгыш өстенә басканмын? Әллә бик якында булганмы? Куркуымнан бөтен тәнем калтыранып куйды. Юк, мин әйтәм. Моннан ничек булса да чыгарга кирәк дип үз-үземне сүгәргә кирештем. Мин зелә башта гына кунган булсаңсың. Үз башың булмагач, ичмасам, кеше әйткәнне тыңларга иде. Ә үзем һаман алга таба тәгәрим. Ниһаять ай күренде. Җанга әз генә тынычлык инде кебек. Ләкин бер нинди ачык җир күренми. Нишләп урманнан чыга алмыймсың мин? Югыйсә бәләкәй чагымда шушы урманның бөтен җирен айкап, таптап чыктым. Әти белән шушында күпме зилпе тамыры җыйдык бит. Мин бит бу урманны 5 бармагым көк беләм. Күпме җиләк, күпме бөрлегән җыйдым. Юк шул, кыш көне үз гомеремдә беренче мәртәбә урман эчендә япа-ялгызым калдым. Мин адаштым. Инде туңдыра ук башлады. Башта әйләнгән сыман. Хәлем бетеп, бер кайын төбенә утырдым. Хәзер нишләргә? Ут ягар идем, шырпы юк. Тәмәке дә тартмыйм тичмаса. Күздән яшь ага. Авылга кайтып җиткәндә үлеп калам бит. Әнине дә күрә алмыйча. Кемдер күңелемә эндәшкән кебек булды. Утырсаң, катып үләсең. Әз генә булса да алга таба бар ди. Кузгалырга тырышам, көч юк. Кулымдагы сумканы ташлап калдырга дип уйлаган идем дә. Юк. Күчтәнәчләрем әрәм була бит. Аны билемә бәйләп куйдым. Кайтам, мин әйтәм. Кайтам. Барыбер кайтам. Нишләп мин монда шунда шушы урманда үлеп калырга тиеш ди әле? Күз яшьләрем акмас булды. Үз-үземне кызгану, жәлләү тәмам онтылды. Хәзер инде мин үлем белән тартыша идем.
Ничек кенә булса да, бу урманнан чыгарга кирәк. Күпмедер вакыттан соң күз алдымда басу күренгән шикелле булды. Чыннан да ниндер басу кырына килеп чыкканмын. Ишемә жан кирде. Кырдагы кар урмандагы кебек тирән түгел иде. Урны белән җил сибергән. Шуңа күрә мин җәһәт атлап, йөгерә атлый авылга таба чабам. Авыл күренми. Кая киткән соң бу авыл, мин әйтәм. Килеп чыккач, шак каттым. Буран өйләрне басып, кар күмеп киткән икән. Авыл өйләре басудагы искерт саламнары кебек әз генә беленеп торалар. Бер кемдә бер нинди ут юк. Ичмасам, үтергән авазлар да ишетелми. Авыл мәңгегә тынган кебек тоелды. Барам инде. Менә үзебезнең өй күренде. Бер тәрәзәдән әз генә ут яктысы төшеп тора. Әни исән икән, мин әйтәм. Авырган гына икән дип уйлап, күңелемне тынычландырам. Ничек алай карны йырып, ишекне ачып кирсәм, өйдәгеләрнең бөтенесе шак катып, аптырап катып калды. Ничек кайттың? Кем китерде? И Ходаем, ничекләр кайта алдың? Урманны кисеп чыктым. Бик ардым дидем. Әни сәкедә ята иде. Өстенә юрган япканнар. Авыз читеннән әз генә кан тамып тора. Исән. Әни, мин кайттым. Мин Әсәр, кайтып җиттем әнкәй. Кайтып җиттем әнкәй дип, аның кулын алган идем. Куллары сап-салкын. Аякларын тотып карыйм, алар да сап-салкын. Әнинең бөтен тәне туңып беткән, өстенә ябарга кирәк, тулып кайда дип шуны сорадым. Ул мич артында икән. Шуннан барып, тулыпны алып, аякларын әкрен генә яптым. Кулларын җылтым дип, кулым алган идем. Әз генә җылы узган сыман тоелды. Күзенә карасам, теге зәгыйфь күзеннән яшь бөртеге тәгәрәп төшкән кебек булды. Әни исән сау, иртәгә больницага үзем алып барам. Нигә больницага илтмәдегез дип, әти белән абыйны тирги башладым. Апа килде дә, балакаем, тын гына утыр, күп сөйләшмә диде. Чыннан да, әкрен әнинең сулышы сүрелә башлады. Мин кайтканнан соң ярты сәгатьләр узмагандыр, әни жан тәслим кылды. Ягъни жан бирде. Эй, балакаем, сине генә көткән булган икән. Әнине исән чагында күреп калдың бит дип, мине юата башладылар. Чөнки мин гаиләдә төпчек бала идем. Үземне кая куярга белмичә, мин үксеп елый башладым. Бу хәл ничек булды соң, мин әйтәм? Әни ишек алдына утынга дип чыккан икән. Әти көтә, әни һаман юк. Ни булды икән дип чыкса, әни карда ята. Кочагында ирле-ваклы йомычкалар. Шуннан соң күрше Миннегали абый белән өйгә алып кирип, аны сәкегә салалар. Гомер буе бөкрәйеп биргән кеше туп-туры әйләнә. Күрәсең, истәге тартып торган буын җипселләр үзелә. Шуннан инде авызыннан кан килә башлый. Ә бераздан ул аңсыз кала. Күрше Бурал авылыннан Фишер кызны чакырып алалар. Ул карый да, инсульт, озак тормый, үләчәк ди. Менә шуннан соң миңа телеграмма сугалар да инде. Иртән
куәтле буран купты. Әти, ничек кенә күмәрбез икән дип борчыла. Миңа Буралга бар, туганнарга белгәннәргә әйт, күмәргә килсеннәр, авылда кабер казырлык кеше калмады диген. 1 март бураны иде. Шундый көчле, күз ачкысыз. Җәяүләп чыгып киттем. Бурал авылы безнең авылдан 4 чакрымда. Гатуф абыйларга барып кирдем. Әнинең вафат буласын фельдшер кыз алдан ук әйткән икән. Гатуф абый кешеләр җыйнаган, ат җиккәннәр. Әни мәрхүмә кешеләрне бик хөрмәт итә иде. Авылга килгән тракторчылар, комбайнчылар безгә кирип чәй ичмичә китми торганнар иде. Шуңа күрә буран дип тормыйчы бик хисап кеше җыйналган. Әнине гүргә иңдергәннәре истә калмаган. Менә кабер бик тирән булды. Кызыл балчыкка кадәр бик узак төштек. Җир бик каткан дип зарландылар кабер казучылар. Буран каберне күмеп китмәсен дип тиз-тиз генә күмеп тә куйдылар. Без кайтышка өйне тирә күршеләр юып чыгарган иде инде. Мин бик зур мәшәкатьләр белән йөреп, әнинең вафат булганлыгын аңламый да калдым. Инде хәзер өебездә әти белән икәвенә калгач, әнинең бу фани дөньядан киткәнлеген аңлап, инде хәзер минем әни дип әйтергә бер кемем дә юк бит дип күземнән үзе яшь агарга кереште. Әнинең бәхетсез язмышы, бөтен тормышы күз алдымнан узды. Колхоз картасын сөгәндә таш күтәреп ишә төште. Шуның аркасында бөкрәеп калды, кулы сынды. Бер күз авыртып ага башлады. Шушы кеше кышкы суыкларда бөкре килеш киянтә чиләк белән туасындагы чишмәдән су ташып, әлеге гарип куллары белән сыер савып, үз гомерендә газны, өйгә кергән суны, электр утын күрмичә, бу ятты дөньядан китте. Миңа өебезнең яме бетте, туңа калтырана башладым. Нишләп мин үлмәдем? Мин күптән үләргә тиеш идем бит дип, үзен кая куярга белмәстән, әллә асылынып кына үлем микән дип, әти үзгәренә ярсый башлады. Шунда минем хәлне күреп туктап калды. Улым, син эшеңә китергә ашыкма әле. Минем хәлем шәптән түгел. Әйдә, бергә бераз яшик, җаным тынычлансын диде. Икенче көнне иртүк бәләкәченә тартып саламга киттек. Эскерт саламы бызланып каткан. Шуны ялан куллар белән йылкый тәмам эштән чыктым. Чөнки бияле белән йылкып булмый. Шуа да чыга. Арып, хәлдән таеп кайтсам, театрдан телеграмма килгән. Срочно приезжай. 4 марта спектакль. Мы не расстанемся. Директор Сабитов. Әни үлгәннән соң минем тормышымда күңелсезлекләр, бәхетсезлекләр башланды. Әни үзе белән минем бөтен тынычлыгымны, сабыйлыгымны алып китте күрәсең. Тормыш катлауланды. Мин бу дөньяга бөтенләй башкача карый башладым.
Siz көрнекле артист Әсһәр Шакирның әнисе турында истәлекләрен тыңладыгыз. Аларны сез авторның үз укуында ишеттегез.